Буадан Шупряковен командасы. Қаршы алабыз. Мында тытмый, мында Буа FM радиосы тыта. Сәлем, қадірлі дуслар, тамашачылар, сіздің білен Буа радиосы һәм аның алып баручысы МС Чикушка. Буа хәбәрләре. Буа шундый кечкенә шәһәр, шуңа күрә безнең хәбәрләребез юк. Буа хәбәрләре. Буа радиосы. Шығабыз алтыға қатлік. Аннары күту. 13 шәһәр, 20 авыл, 1400 тыңлаушы бізден баш тарттылар. Буа FM безне 3 кеше тыңлый. Һәм безнең студиябызга шалтырату бар. Алло, мен қазір түбеден секірем. Хәзер мин сезгә булышам. Сикер безнең Буада барыбер өйләр 2 этажлы гына. Бездә реклама. Без сезгә процентсыз кредит тәкъдим итәбез. Нуапа программасы буенча Фәйрүзә банкы барысын да дәфтәргә бәйләгән. Лицензия ОГРН 25 904 673 37 45. Бу саннарны барыбер берсе дә тыңламый. Алып баручы жүләр. Үзеңсез жүле. Мишаров. Христос воскрес! Опять что ли? Хәзер безнең яңа рубрикабызны ачып җибәрәбез һәм аның исеме эшчезләр җыелмасы. Безнең кунагыбыз Ринат, аның аттаныш исеме Татар малай. Сәлем, дусларым, матурларым. Менемдә минем ссылка, менемдә стикер, менемдә басагыз подписаться Туктале, итәсез, менемдә Ринат. лайк. Без радиода бит. Сине барыбер кем күрми. Радио Буа. Буэ. Татар малай безгә студиябызга сезнең исемгә күп хатлар яздылар. Әдәк заларны укып җибәрик. Беренче хат Айваздан. Ринат, син ничә ел татар малай, кайчан егет булырсың инде? Икенче хат. Жүләр сатып утырыр урына эшкә урнаш. Карыйк әле, кем моны язган икән? Никнейм Татар әни. Шуның белән без рубрикабызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт, Ринат. Чыгышыбызның ахырында татар малайга рәхмәт белдерәбез. Ә сезнең белән студиядә иде МС Чикушка. Буа радиосы. Сез әле безнең телевидениене күрмәдегез. Ахырга нәрсә әйтәсе килә? Тыңлагыз яхшы радио гына. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Яны күтәрәбез дөньяны туздырабыз. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?